أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Сөләйман галәйһиссәлам бер көн Аллаһ субхана ва тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, "Я Раббым", ди. Син миңа шул кадәр мал-мөлкәт, байлык бирдең ки, миңа кадәр булган бер кемгә дә аны биргәнең юк иде. Миннән соң шушы дәрәҗәдә яки артыграк иттереп берәрсенә бирәчәкме соң дип сорагач, Аллаһ субхана ва тәгалә Җәбраил галәйһиссәламне иңдереп, анарга бер фәрман җиткерергә куша. Беләсеңме, ди Сөләйман, галәйкәссәлам, иң кыйммәтле нәрсә бу дөньяда бер нәфәс алу, бер сулыш алу адәм баласының. Ничек алай булуы мөмкин, я Раббым, ди. Аллаһ Тәгалә Җәбраил галәйһиссәламгә канатлары белән Сөләйман галәйһиссәламнең авыз бурнын каплап куерга, сулыш ала алмаслык дәрәҗәдәге каплап куерга әмер иткәч, Сулыш ала алмагач, бер заман Сөләйман галәйһиссәлам ялвара башлый. Я Җәбраил, ди, канатыңны беразга гына алып тор әле, мин сулыш кына алыйм әле, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, ди. Син хәзер бу сулышны, бу бер нәфәсне сатып алырга тиеш буласың, я Сөләйман, ди. Булган бөтен малым, мөлкәтемне бирдем, я Раббым, ди. Шуның бәрабәренә бер нәфәс, бер сулыш алуны бир инде, ди. Әзрәк күңелем рәхәтләнсен, ди, иркенләнеп куйыйм, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу җитми, ди. Бу бик аз. Бу бик аз, бу арзан булачак. Минем бер нәрсәм юк, ди Сөләйман галәйһиссәлам әйтә. Нәрсә бирим соң, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шушы булган мал, мөлкәтең кадәре бер, ике, өч тапкыр артыграк бирәм дип вәгъдә әйт, ди. Вәгъдә, я Раббым, ди. Шуннан соң Аллаһ Субхана ва Тәгалә әмер бирә, Җәбраил галәйһиссәлам канатларын алып, Сөләйман галәйһиссәлам иркенләп бер сулыш алып куя. Бу хикәядән максат, син, адәм баласы, шуны белергә тиеш. Аллаһ Тәгалә тәүлек дигән, көндез һәм төн дигән төшенчәне биргән. Шушы тәүлек эчендә, 24 сәгать эчендә Син һәрбер сәгатендә 1000 тапкыр сулыш аласың. Аллаһ Тәгаләгә шуны түләр өчен син көнендә 48 мең тапкыр шөкрана кылырга тиеш буласың. Белеп тор ки, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә шөкрана кылганнан соң, Аллаһ Тәгаләгә хәмде-сәнәләр, мактаулар кылганнан соң, шушы сулыш алып чыгарганыңнан, синең чыккан нәфәсеңнән бер фәрештә туа, ди. Һәм шушы фәрештә кыямәткәчә кадәр синең өчен Аллаһы Тәгалә каршында догалар кылып, синең өчен Аллаһы Тәгалә каршында гафу сорап, истигъфар кылып тора. Моның кыйммәтен белергә тиеш булабыз без.